Aziz millettaşlar, kadirli konaklar. Biz Tataristan başkalası Kazan'da indi 10. tapkır işlikli hizmetleşler forumuna jıyıldık. Bizning bunday uchrashuvlar matur bir traditsiyaga o'rildi. Barchangizda tarixiy vatanga kelishimiz bilan qutlayman. Sizga qo'ynar salomlarimizni yetkazamiz. Мы сегодня 10-й раз собрались в Казани, столице Республики Татарстан, на традиционный форум «Деловые партнеры Татарстана». Позвольте сердечно приветствовать вас в нашем славном городе и пожелать успехов в работе. Залда бик күп таныш йөзләр, милләтебезнең асыл уллары һәм кызлары җыелган. Без горурланып әйтә алабыз. Татар кайда гына яшәмәсен, үз көнен үзе күрә, тырышып эшли, уңышларга ирешә. Соңгы елларда базар шартларында бик күп милләттәшләребез бизнес өлкәсендә үз урыннарын таба алдылар. Әгәр без бүген күп кенә җирләрдә гөрләп торган татар тормышын күрәбез икән, һич арттыру булмас, монда эшмәкәрләрнең өлеше искиткеч зур. Milli tırmışının yıldan yıl kişiye bağlılığında elbette Tatarstan'ın yığıntısı bəhələ bitirgisiz. Şuna da dünyaya sivilip yaşayışı Tatar halkı Respublika yetekçiligine bu yıl kalan sayılanan Tatarstan prezidentine büyük rəhmətli. Her gün için yüz işlerinin matur neticelerini görüyor bu zor bəxir. Bütün dünya göre yıl aylarında Kazan'da milletteşlerimiz katlaşımda bik köp gülemli şaralar uzuptıra. Bu bit milletimizin bir tügel, Tataristan'ın da kişi, ilde Tatar faktörü var degen söz. Tataristan'ın vatandaşlar bile şunday neticeli işlevin, il yetekçiligi de kürüp tura. Әлі tügel, Мәскәүдә uzgan bütün dünya Rusiya vatandaşları kongresinde il prezidenti Vladimir Putin hem Tышкы эшләр министры Lavrov Татарстанның bu өлкәдәге эшчәнлеген югары бәяләделәр. Әмма алда әле безне бик зур эшләр көтә. Монда Татарстан белән хезмәттәшлек өлкәсендә бик күп мөмкинлекләр ачыла. Шул ук IT технологиялар, туризм, венчур проектлары. Булар соңгы елларда гына барлыкка килгән яңа тармаклар. Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре безнең фикеребезчә һәр тармакта булырга тиеш. Әле күптән түгел генә Финляндиядә яшәүче милләттәшләребездән күңелгә ятышлы, тирән эчтәлекле сүзләр ишетеп кайтырга туры килде. Татарстан миңа нәрсә бирде дип сорама, мин Татарстанга нәрсә бирдем дип сорам. Мондый мөнәсәбәт һич шиксез халкыбызның бердәмлеген ныгыта, Татарстанга көч өсти. Дөньяда барлык халыкларда үзләренең тарихи ватаннары тирәсендә туплана. Инде менә ничә еллар татар халкы да шушы юлдан бара. Безнең форумнар нәкъ шул максатка хезмәт итә. Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумына чит төбәкләрдән һәм Татарстаннан 600 делегат килде. Форум эшчәнлегендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнаша. Без аңа бик рәхмәтле. Безнең форумнарның башланып китүендә дә һәм уңышлы эшләр килүләрендә аның өлеше искиткеч зур. Алга таба да мондый нәтиҗәле хезмәттәшлек дәвам итәрлеге ышанабыз. Форум эшчәнлегендә Татарстан хөкүмәте әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, президент аппараты һәм хөкүмәт хезмәткәрләре, Татарстанның төбәкләрдәге һәм чит илләрдәге вәкилләре, Сәүдә палатасы әгъзалары катнаша. Форумның программасы сезгә таратылган, кичә сез инде эш секциягә белдереп эшләдегез. Секциялардагы чыгышларда уртак эшләребез өчен битараф булмавыбызны, җирле мәсьәләләр белән мөнәсәбәтләшмичә, ил милләт дәрәҗәсендә фикерләвегезне күрсәттегез. Секцияларда яңгыраган сезнең тәкъдимнәр форумның гомуми резолюциясенә кертеләчәк. Бүгенге пленар утырыштан соң Иннополь шәһәренә бару күздә тотыла. Чыгышларга күчәнче без регламент турында килешик. Чыгыш ясарга теләүчеләрнең күп булуын искә алып, 5 минутка хәтле вакыт бирүгә ризалашырсыз дип уйлыйм. Шуңа күрә дә башлар юкмы? Юк. Булмаса эшне башлыйбыз. Birinci buluk sözüne biologiya fənləri doktora, Башкортстан Республикасы Rapid Center Гарәбә белән дәвалау үзәге фәнни җитәкчесе Рапиев Разиф Абдулкарамовна бирелә. Рәхим итегез. Татар халкы бер-берсенә карата берничә тапкыр туганлык җипләре белән бәйләнгән. Без татарлар дин, тел, җан, кан һәм мөселман кардәшләр дә бит. Димәк, 5 тапкыр кардәшләр. 13 елда Казахстан Республикасы сәламәт саклау министрлыгы тарафыннан расланды.
Bu fenni aşış 2003 yılda Planeta Rekordlar hem Guinness'lar Rekordlar kitabına da kırtıldı. Bizning şahsi Arabistan tekşirme üzerinde biyoloji boyunca, fenleri boyunca iş kandidatlık, bir doktorluk disertasiya oluşluğu aktandı. Ana benim ismim şunday buldu, Arapiterapiya, Ulgaraba yardımında aerodiyom, fitogомеопатия usulüyle devamlı. Я являюсь также руководителем бизнес-клуба татарского нашего, поэтому я буду здесь рассказывать о наших проектах. Республика Татарстан и Дальний Восток связывает тесное сотрудничество в торгово-экономической, научно-технической и культурных сферах. Хабаровский край – один из наиболее развитых в экономическом отношении регионов Дальнего Востока. Экономика края базируется на использовании конкурентных преимуществ региона, богатых природных ресурсов, выгодного экономико-географического положения. Покупаем, потому что у нас большая газохимия, мы перерабатываем. Но, к счастью, вот, система контроля давления, мы же автомобильная республика, ее взять, поинтересоваться, где ее как можно продвинуть. А наиболее интересный Мувирия, вы будете на Иннополисе, на Дербарасе. Если бы вы рассказали нашим коллегам, может быть, мы вместе эту программу продвигали и, возможно, какие-то новые программы реализовали. Вообще Хабаровск, Дальний Восток, он очень перспективный. Президент определил приоритетом развития Дальнего Востока. И вот те возможности, которые там появляются, их надо, вот Агентство инвестиционного развития Миннулина будет она выступать, вам тоже надо меняться, вот она очень красивая, вам она понравится. Да. Пообщайтесь. Вкусную рыбу, можешь прислать рыбу ей откуда. Промакле Руслан. Уважаемые коллеги, в своем ежегодном послании Федеральному собранию президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин отметил, что России нужны компании, которые способны не только обеспечить страну качественным товаром, но и завоевывать мировые рынки. Для реализации этого поручения правительство уже подготовило список из 54 ведущих госкомпаний, которые должны создать высокотехнологичную инновационную продукцию, а также, главное, закупать ее в том числе у малого и среднего бизнеса. Мы готовы обсудить, насколько мы можем наш венчурный фонд, вашу структуру, наших московских коллег объединить, потому что вся проблема в том, что для стартапа денег как-то мы находим, а дальше уже все завершается. То есть не регионы это не потянут. Надо привлекать федеральные средства или какие-то институты должны быть. Тем не менее, если мы объединимся, будем этот вопрос ставить, я думаю, от этого хуже не будет. Поэтому мы поручение дадим, значит, Зунов, министр экономики здесь, наверное, этого Айнура нет. Они пусть встретятся и обсудят. Значит, это первый вопрос. В части создания агрореспроцента, значит, министр сельского хозяйства, мы готовы с вами обсудить, хотя мы уже создаем 2 таких крупных центра. Ну, там приходят инвесторы, они, если мы какие-то формы найдем, значит, никаких вопросов нет. Я считаю, что создание кооперативов, оказание содействия для фермеров и личного подворья, создание площадок для организации торговли – это актуальная тема для всех регионов. Поэтому у нас этим занимается вот Аркадий Марадович, вице-премьер-министр сельского хозяйства. Я думаю, после нашей встречи вы сможете обсудить эти вопросы. Ну, а что касается там продвижения товаров в Башкортостан, коллеги, давайте вот здесь, министр промышленности здесь. А что касается, я не знаю, татарского центра в Уфе, но если у вас не получается, давайте я с Рустам Закиевичем переговорю. Указания дать, если наши братья башкиры будут здесь строить. А вот я думаю, руководство Башкортостана нас тоже поддержит. Мы поддержим наших башкирских братьев, пусть они здесь тоже строят. Это хороший пример, мы будем поддерживать. Руслан Нургалевич, Руслан, разрешите поприветствовать вас на данном форуме. Это очень хорошая площадка, где, вот, в частности, компания Татарстана ООО «БАО Люкс», имея проблемы на
территории Казахстана обратилась к нашему предпринимателю, и на сегодняшний день вопрос на 25 лет место рождения передано совместному казахстанскому предприятию «Бинтотехнологии КЗ». Возглавляю агентство инвестиционного развития, и сегодня я самый молодой член нашего правительства. Очень хочу внести свой вклад в развитие родного края. Хочу начать свое выступление с поговорки «В гостях хорошо, а дома лучше». Надеюсь, что несмотря на зимний период, времени нашей встречи вы чувствуете тепло своей Родины. Расскажу вам о развитии нашей экономики и инвестиционной активности республики. Валовый региональный продукт Татарстана составляет 1,6 триллиона рублей. Сегодня Татарстан входит в пятерку экономических лидеров среди субъектов России. В структуре экономики наибольшую часть составляет промышленность. Это 42%. Особое внимание руководство Татарстана уделяет развитию малого и среднего бизнеса. И этот показатель у нас выше, чем в среднем по всей стране. Он составляет 25%. Ассоциация содействия татарским предпринимателям была создана в 2010 году по инициативе предпринимателей и исполкома Всемирного конгресса татар. Структуру ассоциации многие знаете, я думаю, на этом останавливаться не буду, потому что времени очень мало, мы уже много с вами работаем. Что коротко хотелось бы сказать. Вот мы только что сказали об инвестировании. Инвестируем мы не только в Татарстан, то есть очень хорошие вот эти кластеры, которые сказали, есть. В них есть та изюминка, что бизнес, который будет сюда вкладывать, он очень защищен. Есть все продумано, все сделано, но мы еще должны думать о том, что Татарстан сейчас импортозамещение, о том, что в Татарстане очень много той продукции, которой нет нигде. И в Татарстане очень качественная продукция. То есть мы это проверяем сами на нефтяных месторождениях. То, что дает нам сейчас жить, работать, кто бы нас не критиковал, но за счет нефти и газа мы живем. Представляю учредитель компании «Папирус». Нашей компании в будущем году будет 25 лет. Пользуясь случаем, уважаемый Рустам Гагаревич, приглашаю вас на юбилей компании. Чем примечательна компания? Мы работаем в двух направлениях. Это обеспечение всех полиграфических предприятий страны и издательств, в том числе крупных, таких как «Просвещение», «Самого», «Российская газета» и ряда других, бумагой. И второе направление – это инвестиции в логистический бизнес. Сегодня идут инвестиции в город Санкт-Петербург, строительство бизнеса логистического и Московской области. Компания работает в управлении 170 человек. Примечательно тем, что исторически сложилось 80% коллектива 25 лет являются татарами. И таким уважаемым собранием. На протяжении прошедших лет форум стал площадкой новых идей и возможностей. Мы благодарны всем организаторам форума за создание этой очень важной площадки и всем татарским предпринимателям. Санкт-Петербург – это не только колыбель революции и культурная столица нашей великой страны, он еще и хранитель богатейшей истории моего татарского народа. Мы по праву гордимся именно тем, что именно у нас начала создаваться первая татарская газета «Нур». Именно у нас долгие годы была самая большая мечеть в европейской части континента. Петербурга, здесь он солнечный, необычный, это наш петербургец, художник, татарин. Hürmetli millettaşlar, bek zor rahmat keliyoruz eşen mene. 10-nчы тапкыр очрашабыз, бер күрешүбезгә кергәннәр. Аны бер кешеләр белеп әйткәннәрдер, шуңа күрә ничектер аралашырга, тормыш ничек бүтән өлкәләрдә, бүтән илләрдә бара. Һәм барыбыз да нәрсә белән шөгыльләнсәк тә, үзебезнең милләтебез, телебез, гореф-гадәтләребез турында борчылабыз. Әлбәттә, бүгенге көндә борчылмыйча да булмый. Менә әле Кытайдан килгән җегетебезгә сокланып, ничек итеп матур итеп татарча ялт итеп, уйланыш килә дә. Шул ук чакта үзебезнең арада да җегетләребез телне белмиләр, кулланмыйлар, илләрендә сөйләшмиләр. Кемнедер укытырга теләде,
Уйлыйбыз, укытучылар укытырга тиештик. Әгәрдә өйдә ана теле дип кабул ителмәсә, ул телне беренчелектә саклап булмый. Шул шарафта безгә бик тыгыз элемтәдә дин беләшләре кирәк. Әлбәттә безнең дин аша, шуша үзебезнең гореф-гадәтләребезне, динебезне, телебезне сакларга мөмкинлек бар. Һәм барсын да эшләр өчен аңа чыгымнар кирәк, акча кирәк. Һәм менә монда эшмәкәрләр бөтен Россиядән, бүтән җирләрдән сез бер-берегез белән монда килеп аралашасыз. Теге Татарстан күләмендә генә түгел, Россия күләмендә бүтән чит илләр белән аралашуга мөмкинлек бирә. Мин уйлыйм, мондый очрашулар бик кирәк, һәм безнең өчен ул бик кирәк, сезнең өчен ул бик кирәк. Һәм киләчәктә дә шулай итеп, матур итеп оештырырбыз дип ышанып калам. Рәхмәт сезгә барыгызга. Безнең тарафтан эштән килгән эшләргә тырышабыз, кая барсак та үзебезнең милләттәшләребез белән күрешергә тырышабыз. Аннан соң ел саен үзебездә татар милләте дин әгъзаларын җыябыз, Булгарга чакырабыз. Телевизион программалар, интернет аша, менә ана теле программалары. Һәм менә сезнең белән аралашу, ул үзенә күрә шундый бер, без 30% татар гына Татарстанда яши, калганы бөтен Россия күләмендә, чит илләрдә яшиләр. Һәм без горурланабыз, әгәр дә кем булса да татар милләте кешесе үзен ничек тә күрсәтә алса, без аны үрнәк итеп күрсәтәбез һәм горурланабыз. Сез менә монда булганнарның булганнары, менә монда килдегез, һәм сезгә яңадан бер зур рәхмәт, һәм безнең бераз бүләкләребез бар сезгә. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы Президенты карары нигезендә Ханты-Манси автономлы округы Реинвест групп җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең генераль директоры, Нижневартовск шәһәре Мирас татар милли мәдәни мәктәбе рәис урынбасары Әбүзәров Ринат Фәрхәт улы Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Казахстан Халыклары Ассамблеясы әгъзасы, Кызыларда өлкә татар мәдәният үзәге рәисе Гыйззатуллина Галия Камил кызы Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Саратау өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте башкарма комитеты рәисе Хәкимов Зөфәр Шәмсигали улы Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Алкышлар. Ульян өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни Sizin sakla, sizə yardımcı, yaptığı işinizdə, duruşunuzda göstərib, bütün xalqqa yardım edib, bir prezidentimizi qalırız. Ульян өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мәктәбе рәис урынбасары, Минтыгаград шәһәре башлыгы урынбасары, Инженер технология институтының икътисад һәм идарә кафедрасы профессоры Галиуллин Хайдар Ябулловна Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы исеме бирелә. Казахстан Республикасы Алиф Трейд җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең генераль директоры, Кызыларда өлкә татар мәдәният үзәге әгъзасы Гафуров Илдар Рәхим улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Свердловск өлкәсе Березовский рудник җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры, Свердловск өлкәсе татарлары конгрессы башкарма комитеты әгъзасы Нәбиуллин Фәрит Минниәхмәт улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә.
Чувашия Республикасының Дуслык ябык акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Төбәкнең Татар милли мәдәни мөхтәрияте советы әгъзасы Пахалов Кыям Җәләй улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Краснодар крае Йолдыз Татар милли мәдәни җәмгыятенең идарә әгъзасы, Татарстан юк җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең генераль директоры Рәхмәтуллин Валид Якуб улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Яңадан барыгызга да рәхмәт әйтәсем килә. Әле сезнең монда күп кенә чуашулар була, Иннополиска барасыз, бүтән үзгәрешләр республикада булган күрәсез. Һәм кешеләр белән очрашасыз. Менә безнең монда министрларыбыз. Уңышлы эшләрегез булсын, юлларыгыз уңышлы булсын. Рәхмәт сезгә.